12-14 июнь көннәрендә Казанда Милли тормыш һәм дин 6-нчы Бөтен Россия татар дин әһелләре форумы уздырылды. Быелгы чарага Россиянең 63 төбәгеннән 950дән артык делегат килде. 13 июнь көнне иртән утырыш Коръән сүрәләрен укудан башланып китте. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Соңыннан сүзне форум эшендә катнашучыларны сәламләү өчен Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисе Ринат Закиров алды. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Газиз милләттәшләр, хөрмәтле дин кардәшләр, илебезнең төрле төбәкләреннән килгән имамнарны ата-бабаларыбыз нигез салган Казан каласында кайнар сәламлыйм. Субханалла, безнең мондый җыелуыбыз инде 6-нчы тапкыр. Димәк, аларның матур традициясе барлыкка килде дип әйтеп була. Ушбу җыеннарның тагын бер мөһим ягын әйтәсем килә. Барыбыз да күреп торабыз. Татарстан дәүләте, аның җитәкчелеге халкыбызның дини тормышына зур игътибар бирә. Елдан-ел безнең форумнарыбызның оешканлыгы да, сыйфаты да, эчтәлеге дә үсә бара. Моны саннар да бик әйбәт күрсәтә. Беренче форумда 700 кеше катнашкан булса, быелгысына 950 дин әһеле килде. Пленар утырыштагы чыгышларны Башкортстанның Янаул районы имам-мөхтәсибе Фәһим хәзрәт Вәлиев башлап җибәрде. Туганнар, дин кеше өчен агу дигән атеистларның тәгълиматы кеше акырына булса да киңи бара. Әмма аны җиңәр өчен безгә әле бик күп көч салырга кирәктер. Шуңардан чыгып безнең бүгенге төп бурычыбыз булып, кешеләрнең гыйлемнәрен, дингә карашларын, әхлакый тәрбиясен үстерү тора. Аннан башкалар сүз алды. Әгәр бөтен авылда, илдә әти-әниләрдән соң тәрбияле балалар кала икән, һәркем үзеннән соң үзенә караганда тәрбиялерәк бала калдыра ала икән, димәк, шул вакытта гармония була, шул вакытта прогресс була, шул вакытта алга китә. Һәркем менә шуны аңларга тиеш. Бу мәсьәләдә әлбәттә безнең имамнарның алдында зур бурыч тора. Biz birinчедән халыкка шуны аңлатырга тиеш. Икенчедән biz үзебез шундый гаиләләр корып, шундый балалар тәрбияләп калдырырга тиеш. Әгәр синең гаиләңдә, балаларыңда тәртип булмаса, синең шапан чалма киеп, матур итеп сөйләвеңнән 3 тиерлек файда да юк. Шуңа күрә иң беренче бүген халык безгә карап дингә бәя бирә, шуны онытмаска кирәк. Аңа Коръәндә, хәдистә шул кадәр тәэсир итми, әмма имамнар карап ул дингә бәя бирә. Безнең татар халкының менә Җәлил хәзрәт әйткән проблемалары булсын, Мөхәддәс хәзрәт әйткән проблемалар булсын, алар да һәм күп башкалар да бар. Һәрбер кешенең үз фикере бар, мен үз фикеремне әйтәсем килә. Минемчә, безнең татар халкының иң зур проблемаларының арасында бер зур проблема бар, ул да татарны ашау. Әгәр дә татарны ашамаса иде, татарның абруен киткезмәсә иде, татарга өстенә төрле нахак булган шикаятлар язмаса иде, безнең мәчетләребез дә ябылмас иде, балаларыбыз да бездән качмас иде, мәчетләребез татар белән тула булыр иде. Татар дин әһелләренең Милли тормыш һәм дин 6-нчы Бөтен Россия форумының пленар утырышының төштән соң булган өлешендә Татарстан Республикасы президенты вазифаларын вакытлыча башкаручы Рөстәм Миңнеханов та катнашты. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Хөрмәтле форумда катнашучылар, кунаклар, сезне чын күңелдән Татарстаныбызда, Казанда күрергә бик шат. Форумыбыз 6-нчы мәртәбә үткәрелә быел. Алла берсә, иртәгә бергә Болгар җыенында катнашырбыз. Татар дин әһелләренең Милли тормыш һәм дин 6-нчы Бөтен Россия форумы резолюция кабул итү белән тәмамланды.